Клара Булатова ялгыз йөри әби моңаеп. Бу тынгысыз көйсез ыныгыннан. Эй, зарланды, әби зарланды. Үзләре дә алты, оныклар да туйды мине карап аларны. Бу соңгысы бигрәк көйсез булды. Көне-төне тынғы бирмәде. Бер ял идем әле тынычлап дип, әби кызын озатып җибәрде. Ялга чыгып кызы, бала тагып, китеп барды ерак көньякка. Балакаем, бәгырь кисәгемнең шешәләре калган шкафта. Тып-тып басып килеп чыга иде. Үзем кайда булсам шул якка. Балакаем, бәгырь кисәгемнең тәтиләре ята почмакта. Төннәрендә өстен ача иде. Япмаслар да инде уянып. Ялан хәтле ике бүлмәсендә ялгыз йөри әби моңаеп. Әллә кая китеп олакмаса, ял итәр җир монда беткәнме? Әби инде көйсез улын алып, ерак киткән кызын битәрли. Үзелеп сагынып читкә хатлар яза. Төш күрмәгән төнем бик сирәк. Балакаем, бәгырь кисәгемне кайтарыгыз инде тизрәк.